Сәлам, малайлар һәм кызлар. Ниһаять кыш үзенекен эшләде. Без аны бүтән плюслары һәм минуслары белән каршы алдык. Юллардагы кар чистартучыларның, оппа кардан кар бабайлары һәм кар кызлары ясарга яратучыларның сезоны ачык дип белдерелә. Тыма программасының чираттагы 26-нчы чыгарылышы да ачык. Барабанны дробь, фанфаралар, без башлыйбыз. Бүген сезгә сөйләячәк яңалыклар. Илназ Гарипов күзлек кия башлаган. Вильдана спектакльдә җиңел холыклы кыз ролен уйнаячак. Артур Салихов яңа елда кыш бабай ролендә якыннарына бүләк ясаячак. Яңа ел белән бергә яңа ел Солянцада якынлаша. Традицион рубрика «Кунак клип». Татар радиосы диджейлары контактта. Ильяс Газизов һәм Айсулу Лерон уртак группаларында тыңлаучылары белән аралаша. Студия кунагы минем коллега, танылган алып баручы яшь әни һәм просто яхшы кеше Гөлназ Сафарова. Яшь популярлык дигән статусны көннән-көн үзенә тартучы Илназ Гариповка күптән түгел 25 яшь тулды. Бу бер гасырның түгел 4тән 1 дигән сүз. Картая Илназ. Шуңа да инде күзләре дә начар күрә башлаган. Бу түгел факт түгел. Мондый нәтиҗәгә мин Илназның күзлек белән төшкән фотосын күргәч килдем. Бәлки бу яңа имидждыр. Хәзер бит акыллырак күренер өчен күзлек тагырга ияләнеп китте артист халкы. Салаватны гына искә төшерик. Менә бу безнең программада кунакта булган Илназ Сафиуллин һәм Алина Баширова. Бу кешене күзлек шуннан да акыллы күрсәтә икән. Гариповка әйләнеп кайтсак, үзенең туган көннән ул бүләк буларак клип та төшергән иде. Миңа барыбер дип аталучы видео шедеврын YouTube'та инде 13000 кеше караган. Безнең каналда күпме караганын санап чыгарырга да авыр. Шундый яхшы сыйфатлы клиплар чыгып торсын. TMTV каналы аларны көн-төн күрсәтсен. Ә җырчылар күзлек кисеннәр. Җир белән күк тоташкандай булды, дөнья чиксез кебек яратканга, яңа көннәр шатлык кына бирә, һәр иртәне сөю ятканга, бу җиһанда сөю генә яши, башка хис юк эзләп яратканга, яңа көннәр шатлык кына бирә, һәр иртәне сөю ятканга. Исем китми хәзер бер нигәдә, нише яшәрмен мин барыбер, әгәр юллар кисәк аерылса, сине эзләп туам тагын бер, сине язмышыма рәхмәт укыйм, калганны миңа барыбер, калганны миңа барыбер, миңа барыбер. Вильдана. Әлеге исем безнең эстрадада яңа гына ишетелә башласа да, аның белән кызыксынучылар саны арта бара. Минем дә кызыксынуым аның турындагы эксклюзив яңалыкны эзләп табуга китерде. Вильдана Мәдәният һәм сәнгать институтының 3нче курсында укый. Театр эстрадасы факультетында Салават Закиевич кафедрасында белем ала. Яңа ел алды студентлар өчен сессия чоры. Мәдәният институтында безнеңчә әйтсәк күләктә укучылар экзамен буларак спектакль этюд әзерлиләр. Менә шул этюдта Вильданага үзенчәлекле роль эләккән. Гальдонианың «Баби сплетня» әсәрендәге җиңел холыклы кыз роле. Бу рольдә уйнарга оялмыйсыңмы дип сорагач, безнең профессия шундый. Оялып торсаң, гомумән рольсез калырга мөмкинсең. Кайсысын бирәләр, шунысын алырга кирәк. Бу бит иҗат өчен генә диде Вильдана. 20 декабрьдә сәгать 3тә Мәдәният институтының актлар залында бу этюдны карап булачак. Кызыксынучылар рәхим итсен. 6 декабрьдә Вильдана үзенең туган көнен билгеләп үтте. Инде 2нче атнада ул бездә монда Тыма программасында кунакта булачак. Роль турында да, туган көне турында да күбрәк сөйләшербез. Гашык булдым ахры дуслар, берни күрми күзләрем. Мин бит аны күпме еллар гомрем буе эзләдем. Дусларыма сырым шишсәм, сагышым таралмасмы? Дус дигәнем җиргә сипсә, кисләрем каралмасмы? Дусларыма сырым шишсәм, сагышым таралмасмы? Дус дигәнем җиргә сипсә, кисләрем
Татар радиосында һәм хит парадларда Роза чәчкәләре дип җырлаучы яшь җырчының исеме Артур Салихов. Шаллы егете, өйләнгән, тормыш иптәше Алия һәм 3 яшьлек улы Камил бар. Менә нәкъ та шул улы хөрмәтенә ул яңа елда беренче тапкыр гомерендә Кыш бабай булып киенмәкче. Шунда кичкенә улы Камил Кыш бабайның барлыгына чын күңелдән ышана икән. Һәм бу ел аннан бүләк тә сораган. Улын яратучы Артурга пульт белән идарә итүче автомобиль сатып алып, оппак сакал-мыеклы суык бабай роленә әзерләнә башлаудан башка бер ни калмаган. Балага чын балачакны вакытында бүләк итәргә кирәк. Бик тиз үсеп җитәләр алайса диде Артур безгә. Ә инде мин Артурга Кыш бабай булып киенеп кергән көнне кичкенә улының әти кайда дигән соравына да җавап эзләргә тәкъдим итә. Әйтик, Кыш бабайның утырып килгән боланнарын күршеләре урламасын дип саклап калды дияргә була. Язмышлардан язмышларга күчеп, кемне бәгърем бүген эзлисең? Үткәннәрне хаталарга бәйләп, юлларыңда кемне күзлисең? Очрашканда карама син, үзгәләнеп күзләремә, үткәннәргә юллар ябып, ширәм үскән эзләреңә. Очрашканда карама син, үзгәләнеп күзләремә, үткәннәргә юллар ябып, ширәм үскән эзләреңә. Яшел чыршы, яктыбутлар, шампан шәрәбе, зур тазикта оливье салаты, мандариннар яңа елның алыштыргысыз атрибутлары. Шулай ук халык яңа ел тамашасыз да узмый икәненә ияләнеп бара. Татар эстрадасының иң якты йолдызлары сезгә үтеп барган бу елны истә калдырырлык концерт әзерли. Яңа ел татарча солянкасы. Шәп җырлардан тыш бүләкләр дә үз ияләрен көтә. 15 декабрь 17 сәгатьтә Уникс бинасында сезне көтеп калабыз. Сүз уңаеннан солянканы TMTV каналы алып баручыларым Гөлназ Сафарова һәм мин DJ Айваз алып барачакбыз. Килегез. Бар рус клиплары, бар татар клиплары, бар Америка клиплары, бар Европа клиплары. Ә кунак клип рубрикасында үзбәк клибы. Карыйбыз.
Татар радиосында һәр иртән Уян Татар программасын тыңлап, меңләгән кеше йокысыннан уяна. Көне буена җитәрлек яхшы заряд һәм күтәренке кайф ала. Бүгенге көндә бу программаны 3 пар алып бара. Гөлназ Сафарова, Булат Байрамов, Диджейваз Әбри Хабриев һәм Ильяс Газизов белән Айсулу Лерон. Сүзем соңгы пар турында бар. Калганнарыннан айырмалы буларак, буларның контакт социаль челтәрендә шәхси группалары бар. Үзләренең сменалары вакытында алар көн кадагына туры килерлек шаяру, төрледән төрле сораштыру һәм гомумән күңелне күтәрерлек язмалар элеп калдыралар. Соңгы язмалары Ильясның үлеп яраткан җырчысы Салават чыгышыннан. Комментарийлары артык. Карыйбыз. Beni de indiktirme, halkta barışıla, tam bir kuyup kararı, tam bir jırlap karayım. Başına başlap duyar şunu. Mine, min kulim, cemaat, başlıklarımızı, enkellerimizge rıza tügül. Min, mine, Allah var mı? Allah Teala var. Bu bir güne, bu var, bu barında göre. Mine, gafuduna elbette, zalda, mine, kaysı bir gına halk işte ele uzun iken. Şuna göre, Allah insanlar kişilerine koyup, Kur'an'a koyup bildiğin maturu tutup yine bilen silahşup. Şuna göre her biriniz buraya otururuz, minden tükürmeyken bu gayip diye buraya otururuz. Koyup kaçsa yerlere şaltıratırız, her biriniz yeme. Tam bir jiberip Kur'an'daydı. Koyak gitmeden 5 minut vakit. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. Тыма программасында нонсенс. Тыма программасында моңарчы булмаган күренеш. ТМТV каналында бу күренеш атнасайын була. Ләкин Тыма программасында бу күренеш беренче тапкыр. Айга бер. Бүгенге көндән башлап. Гөлназ Сафарова бүгенге кунакка килде димәк. Хәерле кич, исәннәрбез. Яисә син тапшырың иртән иртүк буламы? Хәерле көн һәм хәерле кич. Төрле вакытта чыга. Сәлам Айваз. Беләсеңме нәрсә әйтәсем килә? Син килгән сәйен менә сизә башладым. Безнең программа гадәттә бара 45 минут. Син килгәч булачак ул 2 сәгатьтә 37 минут. Беләсең, мин бүген ашыгам, шуңа күрә мин бик күп сөйләмәскә тырышырмын. Шуңа күрә күп сөйләшми, карап алыйк да бер-беребезгә саулашып. Гөлназ, менә шушы исемне карыйм да сиңа, әйме. Беренче яктан килешә, икенче яктан әлеге исемгә ниндидер бер аналогия булырга тиеш. Сиңа кем кушты әлеге исемне? Миңа бу исемне әнием кушкан. Әниең уйлап тапкан. Беләсеңме, нәрсә әйтәсем килә, менә элек мин теге Гөлназ исемләр күп бит инде алар. Хәзер дә күп. Гөлназ дигәч мин ничәнче сыйныфларда укыганда гел уйлыйдым. Бу исем миңа туры килми. Миңа инде бер оригинал исем кирәк, анда инде әллә исемнәр уйлап чыгарадым. Әни, буламы исемне алыштырып дип әнидән сорыйдым. Һәм әни әйтәдер, "Әйе, була, ләкин кызым, синең исемең шундый матур, шундый." Аңлата иде. Син үзеңә охшасы килгән Элеонора, Лиза исемнәре. Юк, Лиза түгел. Шундый берәрендә шундый Эллара, Милана. Милана инде рус исеме. Менә шундыйрак исемнәр кушасы киләдер үземә. Ләкин Шамил исеме яхшырак. Гөлназ исеме миңа үзем охшый башлады. Шоу-биз дигән программасының старт алды күптән түгел ТМТV каналында. Менә Гөлназ, син шоу-бизнеста миңа караганда күбрәк эшлисең, күбрәк тәҗрибәң бар. Ләкин мин син ТМТV каналында үземнең программа белән беренче чыгып үзләп киттем. Беләсеңме шуны? Шоу-биз син миннән соңына чыктың. Менә ничек кенә булмаса шушы фактны син кабул итәргә тиеш. Айваз, син бер фактны беләсеңме соң әле? Менә мин соңрак чыксам да, мин синең программаңны рейтинг буенча узып киттем. Кайда бар бу рейтинг? Рейтинг узып китсәң, син үзеңнең программага мине чакырдың кунакка. Анда минем рейтинг зур булганлыктан мин сине чакырдым. Юк, мин беләсең нәрсә? Мин синең тапшыруыңның рейтингын күтәрер өчен әлегә тапшыруга килдем. Ни өчен дигән, нинди рейтинг хәзер барсын аңлатам. YouTube'да караулар бар, әйме? Ул караулар буенча мин лидер. Безнең тапшыруыбыз, дуслар, без тапшыруыбыз. Соңгы программада ничә карау?
Соңғы тапшыруны білмеймін. 573, әменекінде 2047. Соңғысында ма? Соңғысында? Сен біріншісін етесіңдер. Соңғы шығарылыш. Мен ирке белән төштем. Сен анда кем белән төшкәнсеңдер мен Бұл ситуация соңғысында мен Әсхат белән төштем. Әйдә булай итәрбез. Бу кичкенә генә пари тагын төзибез. Менә бу программада син бар инде хәзер име? Син өчен карарга мөмкин. Әйдә икенче атларга программа караулары, просмотрлары буенча һәм синең чыгачак программа просмотрларын тикшеребез. Так. 2 атладан соң булай дип. Так. Һәм җиңүчегә biz үзебезнең программада халык алдында сөйләргә тиеш булачакбыз. Димәк, әгәр дә мин җиңсәм, кемнең тапшыруын ничә кеше караган? Менә мин чыгам да әйтәм. Факт. Мин чыгам да әйтәм. Җәмәгать минем программа Гөлназ Сафаровна караганда рейтингы әзрәк дип. Яңа тапшыру чыкканнан соң Айваз утыра да инде компьютер янына 1 тапкыр карый, 2 тапкыр, 3 тапкыр, 4 тапкыр. Һәм шуны караячак та караячак. Гөлназның карарга вакыты юк, чөнки ул анда кайдыр бала белән кайдыр. Чөнки Гөлназның бар, Аллага шөкер, өйдә эшләмәүче ире, менә шушы ире басып утырачак. Нишләмәде ул минем эшләмәүче булсын? Юк, минем иремнең дә карарга вакыты юк. Шуңа күрә, әйдә син минекендә берничә тапкыр карап алырсың. Әйдә. Юк, мин үземнекен карам. Хәтта IP-лар белән тикшерәм. Син валлахи дип әйтә аласыңмы камерага карап? Валлахи. Ярар әйдә. Көләнне ярар әйдә. Ләкин париның ахыры шунда була. Әгәр кем җиңә, минем контакттагы 10,000 дустым гына караса да, biz җиңәчәкбез, дуслар. Минем контакта булмаса, Әбри Хабриевның контагында булган 15,000 кеше карасын минекен. Юк, әйдә булай. Сорамык, берсенә сорамык, үзе естественным образом барсын, име? Әгәр дә җиңсәк, син чыгасың да әйтәсең. Җәмәгать, минем программа Айвазныкына караганда рейтингы түбәнрәк дип әйтергә тиеш буласың. Әгәр дә мин җиңсәм, мин чыгам да әйтәм. Тума программасында бүген DJ Айваз 28нче чыгарылыш. Кызганыч, минем программа Гөлназныкына караганда түбәнрәк. Сөйләштекме? Әйдә. Менә шундый пари. Шоколад та минеке, спорт да минеке. Карарбыз. Шоу-биз программасы чыкты. Үзең әйтмешли, сомнительный рейтинглар белән әлегә бара. Әлеге программа турында синең кичкенә генә фикер ишетәсең килә. Бу программаны узак әзерләдеңме син? Чөнки синең бу программаны элегрәк Кәефничек газетында да шоу-биз дигән рубрикаң чыгып бара идеме? Бу программа турында узак. Нәрсә беләсең? Мин белмичә, миндә iPad бар, менә Гөлназ Сафарова ничәнче елда ничә процент кредитын түләмәгән бөтен язылып барамында. Бу тапшыру турында, әйме? Бу тапшыру турында мин әлеге тапшыруны бүтәнчәрәк эшләргә теләгәндем. Мин гомумән бер җырчыларга, мәсәлән, танылган шәхесләргә кунакка барып, әйме? Аларны ашап. Юк, ашау минем ашау миңа туры килми, әйме, син күрмисең менә. Син артыңны күрсәтеп булмый, шуңа күрә әйтмәсен әле нәрсәләр. Анда ашалган кебек күренәме? Шул менә. Минем iPadта шулай язылган. Киттек әле. Димәк, җырчыларга кунакка барып, аларның теге фатирларын күрсәтеп, алар белән аралашып, аларның гардеробларындагы киемнәрен карап һәм бүтән нәрсәне тикшерә, шундый тапшыру эшлисе идем. Ләкин әлеге телевизион мөмкинлекләр аңа ничектер әлеге Гөлназның 4нче iPhone-ындагы камера буларның бөтенсендә төшерергә җитми. Ничектер белән шундый уңайсызлыклар килеп чыгу аркасында әлегә бу тапшыру теге алдагы срокка күчерелә дип әйтим. Шуңа күрә дә без шоу-биз белән шикләндек. Шоу-безнең яртысы төшерелә монда, менә биредә студиядә, күрше белмәдә. Монда без артта, менә минем хәзер монда дөресрәк кара сызыклар йөри, ә синекендә йөри кызыл сызыклар. Чөнки мин күрше белмәдә, ә син бу белмәдә төшерәсең. Аннан соң без барабыз бер җырчыгамы, берәр танылган шәхескәме барабыз. Аны төшерәбез төрле ситуацияләрдә, ул кемдер ракурста, кемдер фортепианода уйный, кемдер машина йөртә, кемдер баласын анда йоклата, менә шул рәвеш. Расмы, синең менә явный минуслар. Тапшыруда, алдагы тапшыруларның берсендә DJ Айваз булачак. Шоу-биз тапшыруда кунакта. Бер-беребезгә йөрибез, чөнки күрше бүлмәдә генә без. Ләкин синең программаңның бар минуслары. Чөнки синең менә кешенең кунакка барасың, 18 сум маршрутка түләргә кирәк. Халык белә бит инде Гөлназ Сафарова маршруткаларга утырып йөргән. Ә миңа кунак үзе килә, менә бүген дә син миңа үзең килдең. Үзем килдем. Ләкин минем тапшырым кызыграктыр дип уйлыйм. Чөнки мин сиңа килдем, безнең монда бер iPadыбыз бар, син һәм мин һәм шуның белән шул. Ә мин кунак янына барам икән, мәсәлән, Гүзәл Уразова янына бардым. Башка ашап кайтасың. Аның анда, юк, аның анда иен күрәбез без, име? Ул баласын ала, ул баласын нәрсәдер кидертә, ул баласының уенчыкларын күрсәтә. Кызыграк бит, Җәмәгать, Гөлназ Сафарованың бөтен хыялы, бөтен теләге нәрсә шушы балаларын күрсәткән Гүзәл Уразовалардан. Юк,
Мәсәлән дип әйтәм мин. Мәсәлән, яңа тапшырыбызда, менә бу тапшыру яңа чыгарылышта без танылган композитор, исеме инде бренд дәрәҗәсенә үрелгән композитор Марат Мусин янына бардык. Һәм ул безгә яңа җырын уйнап күрсәтте. Ул безгә Дилә белән танышу серләренең яңа версиясын ачты. Менә сиңа күрәсең, танышу серләренең версиялары да бар икән әле җырчыларның. Шуңа күрә шоу-биз программасын карап, син җыр язабыз. Минем iPad-та да бар синтезатор, уйнап күрсәтә алам мин сиңа. Рәсмән тагын бер соңгырак эшләрбез моны, ләкин мин сиңа тагын үземнең программаның яңа плюсын әйтәсем килә. Хәзер бүген йокыдан уяндым. Безнең батл мәллә монда. Бүген безнең батл кебек. Бу мине Наруш монда чакырды. Әйдә синең турында сөйләшәбез. Гөлназ, синең турында дип, һәм монда мине тапшыруны бәреп атмакчы була. Юк. Шоу-биз һәм тема батлы. Әйдә, тынычлык урнаштырыйк. Хатын-кызлар аларга. Тирән итеп сөйләшәбез. Тиз итеп кызучан була, ләкин тиз үк синең кебек тынычландым. Гөлназ, яңа плюс бу нихтә белән уяндым да, әйтәм, минем программага яңа бер рубрика кертергә кирәк. Ул да булса килгән кунаклардан берәр бүләк, шуңа күрә мин сиңа шалтыраттым. Гөлназ, Һәм мин уйлап таптым. Мин һәр вакытта теге кызыклы һәм оригиналь берәр мин сиңа инде гөл шүлмәге дә алып килмәдем. Мин сиңа инде ручка да бүләк итәчәкмен. Мин сиңа бик кирәкле бер бүләк итәм. Безнең эшебездә бик кирәкле бер. Без алып баручылар һәм без безнең юк айваз интеллект үстерә торган әйбер. Без үзебезнең интеллектыбызны һәр көн саен үстергә тиешбез. Ул безнең китап. Һәм мин сиңа гади генә китап түгел, име? Яшел китап. Яшел китап. Һәм әлеге яшел китап ичендә хәрефләр дә бар хәтта. Һәм син аларны кушып укый алсаң, димәк син молодец. Антуан де Сент-Экзюперинең Маленький принц, кечкенә принц дигән әсәрен бүләк итәм. Укыганың бармы? Нишлә булмасын инде әлеге әсәрне минемчә укырга тиеш һәрбер. Әйтик, менә 10 яшьтән узган укучы бала. Укучы. Беләсең нәрсә әйтәсем килә, бар шундый әсәрләр, име? Аларны һәр 3 ел сайын алып укырга кирәк. Чөнки өстәл китабы дип әйтик без аны. Өстәл китабы, вакыт уза, синең фикерләү рәвешең, синең тормышка карашың үзгәрә. Һәм шул рәвешле китаптагы инде сиңа таныш фикерләр дә инде бүтәнчәрәк булып тоелачак. Шуңа күрә менә Айваз бүген йоклар алдыннан мине искә төшереп, бар бит әле шундый Гөлназ дип китапларны ачып, хисләнеп, рәхәтләнеп укып, белем ал һәм ул белемеңне шушы тема тапшыруында да дөрес урында күрсәтәбез. Кечкенә принцессадан кечкенә принц әсәре. Гөлназ, бик зур рәхмәт. Алып менә киштәгә һәм тиз генә карыйбыз без безнең инде интерактив тапшыру бит. Безнең хәзер онлайнда карыйлар һәм менә инде безнең порталга сораулар да килә. Гөлназ Сафарова эфирда буласын белгәчтен бик күп язалар. Гөлназ Сафарова бик күп сөйләшә. Йоклаганда да шулай күп сөйләшә микән диләр. Юк, әлбәттә, йоклаганда мин инде йоклыйм. Һәм гомумән мин үземне күп сөйләшә дип әйтмәс. Мин беләсем, юк, Гөлназ Сафаровны йоклаганда күз алдына китердем. Гөлназ гадәттә, исәнмесез, Гөлназ Сафарова йоклаганда. Юк, йоклаганда мин беләсемме ничек? Мин әгәр дә кич белән мин бик нык йоклыйсым килә, теге бик күп йөрим, бик күп эшлим, һәм йоклаганда гадәттә мин кичкә кроватка барып җитәм дә, ятам да, име? Һәм мин ничектер дип тә әйтергә өлгермим, шундый йоклап китәм һәм иртә белән хәтле теге үлгән кеше кебек йоклыйм. Бу шуңа күрә 21 декабрьдә ул ахыр заманны йоклап калган да инде. Гөлназ, 21 декабрь якынлаша. 21 декабрьдә безнең ахыр заман булса, ахыр заманны исән-имин генә узырса, 22 декабрь килеп җитәчәк. 22 декабрь безнең? 22 декабрь пирамида күңел ачу үзәгендә ел вакыйгасы, татар җыр. Сиңа әлеге шоу фестивальның оештыручылары бик күп акча биргәннәр бугай. Чөнки син һәрбер программада үзеңнең шоу-биз программасында татар җыры сөйлисең. Чөнки аңа түгел, Айваз. Чөнки мин моны кем кушкандыр өчен, кемдер акча түләгән өчен эшләмим. Татар җыры ул менә минем тормышымда да зур урынны алып тора торган вакыйга. 2006 елда син ветеран. Мин ветеран. Дип әйтә алмыйм әле үземне. Юктыр дип уйлыйм. Искәндәр Хайруллин ветеран. Мин 2006 елдан бирле фестивальне алып барам һәм бу фестиваль ул минем өчен зур вакыйга иткәнемчә һәм шундый менә теге Сабан туйларны, яңа айларны көтеп алабыз бит әле. Бәйрәм дип, 22 декабрьне дә мин нәкъ шулай көтеп алам. Төрле числоларда була инде менә татар җырын көтеп алам диясем килә. Сиңа берәр пособие бирәләрме менә шушы 6 ел татар җыры? Әйтик, маршруткаларда бушка тик. Мин татар җыры алып барам, мине бушка йөртегез. Алтын барсын чыгарып күрсәтеп. Юк. Менә монда тагын бер кичкенә генә сорау килгән бездән. Юллаган Киркоров Ф дигән тамашыбыз. Минем элекеге дустым Киркоров Ф. Ул сораган. Минем теге баламның садикта йөрүче. Крестный әтисе. Ул безнең кешегә. Ул каман крестный, беләсеңме? Ул каман крестный. Шуңа күрә минем баламныкыдадыр инде ул дип әйтәм. Менә ул сораган нәрсә дигән. Гөлназ Сафарова быел татар җырын алып барамы, килеп карыйсы килә дигән.
Алып барам, әлбәттә, алып барам. Мен бұл сұрауны күпләр сұрайлар. Мен сұрамайым, мана Филипп Киркоров сұраған. Филипп достым кил, татар жері сәхнәсендә мин быелда булачакмын һәм булачакмын бер бәгъзи кеше белән. Бәгъзи кеше белән. Филипп Киркоров түгелме ул? Юк, ул бәгъзи кеше Филипптан күпкә якынрак тора миңа. Кем икәнлеген сез 22 декабрь көнне күрерсез. Кая ул? Гөлназ, беләсеңме, бик күп сөйләшә алабыз без бүген. Бик күп сөйләшәсе килә синең белән. Без сөйләштек кебек айваз. 1 сәгать 50 минут үтеп китте инде. 1 сәгать 50 минут әле үтмәде. Шуңа күрә мин әйтәм, әле безнең озак сөйләшергә тагын темабыз бар. Ул да булса, менә күптән түгел, бер ел узгандыр инде аңа. Минем өчен күптән түгел ул. Бер яңалык чыкты. Гәҗитләрдә күп язылар. Мин дә тема программасын сөйләдем. Гөлназ Сафарова модельер булырга җыена икән. Нәрсәдән гыйбарәт булачак синең менә шу модельер? Юк, модельер булырга җыена дип теге син уйлама, мин Рөстәм Исхаков, Надежда Аюпова артыннан барып, мин модельер дип кычкырып йөрмим. Юк, әлбәттә. Мин барысы да гадирәк айваз. Барысы да пафоссыз дип әйтим. Мин берничә күлмәк моделе уйлап чыгардым. Һәм шушы күлмәк, кичкенә генә күлмәк коллекциясе булдырасы килә. Ул бер 7-8 күлмәктән тора торган шундый коктейль күлмәкләреннән тора торган бер кичкенә генә коллекция. Ул бер кайда сатуга да түгел. Ул бер кая, ул минем үзем өчен, ул минем ниндидер үз-үземә ышану көчен тагын арттыру өчен дип әйтим. Менә шуның өчен эшләнеп торган эш. Дәвам итәргә исәпләрең бармы? Әгәр дәмәгәр. Юк, чөнки яңалыкларда шулай дип сөйләделәр. Гөлназ Сафарова мошы киемнәрен кибетләр, бутиклар ачмакчы була икән дип. Беләсеңме, бәлкем кайчанда булса булыр чынлап та. Гөлназ, безнең телевидение һәм ТМА программасы иң мөһим рәвештә дип әйтик, әлеге талантларыңны алдан ук сизеп, инде күпкә алгарак сикереп, синең шушы туачак, әле тумаган, ләкин туачак модельләреңне, киемнәреңне, эскизларын эзләп тапты. Һәм бүген синең каршында камера, безнең телевизор карашлары каршында әлеге модельләрне күрсәтергә әзер. Гөлназ Сафаровадан эксклюзив күлмәкләр сериясы. Һәм Гөлназ белән бергәләп Айваз уйлап чыгарган күлмәкләр сериясы. Юк, Гөлназ Сафарова, Айваз уйлап чыгарган, ләкин Гөлназ тиккән. Юк, беләсең нәрсә, әйдә син миңа күрсәт, мин аларга комментарий бирәм, һәм менә мин шундый модель уйлап чыгарыр идем, юк име, һәм нәрсә өстәр идем дигән сүзләрне әйтеп. Яны сөйләштек Гөлназ Сафарованың модель күлмәкләр модель сериясы һәм беренче модель менә шундыйрак. Гөлназ, бу синең әйтик 1996 елда тегә башлаган күлмәгең. Бәйли башлаган. Ниндирәк исем бирәсең ма? Беләсең, мин моңандыр кышкы фантазия дигән исем бирдем, чөнки менә барысы бәйләнгән. Миңа бу күлмәк ошый име, ләкин мин менә бу күлмәккә модель ошамый. Модель дошый. Менә монда ничектер ябыр идем мин. Бренди шарф бәйләр идем моңа. Нәрсә белән дә җитеп бетми кебек. Ана кисеп алдык без аны шуңа күрә. Җитә иде анда бетмәс. Но баш җитми минемчә. Баш да. Туйм алганда миңа ошый. Сары кызыл төсләр бар. Бу модельнең мин хәтта исеме да таптым, ул гамбургер дип. Күрсәң менә. Ике булочка ортасында сыр, менә монда ит, менә монда помидорчиклар. Бу атала безнең гамбургер. Килештек. Кышкы фантазиялы гамбургер. Алдагы фантазия махсус бу теге Кытай һәм Япон кызлары өчен тегелгән. Бу менә юк, бу махсус Татар радиосында бара торган бүке тапшыру өчен тегелгән. Һәр сәгатьнең 15 һәм 45 минутында Татар радиосында бүкеләрне әйтәбез һәм нәкъ шушындый картина чыгып баса безнең компьютер каршында, монда картлар күренәме? Кызыл белән күренә кая бүкеләр хәзер вакытта менә Ямашев урамыймы? Бу бит җиңел белән әйтик, руль артында баручы ир-атларга, хатыннарга шундый күлмәкне алалар. Бу интерактив күлмәк, монда теге онлайн рәвештә. Арттан монда теге розетка куясың, машинага автозаряд куясың. Һәм блеттер янып барасың, монда бүкләр күрә. Менә монда барам, ирем хәзер, һәм менә монда борылырга кирәк күрсәтеп барасың. Бу күлмәкне алырга киңәш итәсең син һәрбер ир-атка. Һәрбер ир-атка. Алга таба да китәбез. Менә бу синең эксклюзив иркә өчен тегелгән костюм. Менә авызымнан тартып алдың иркә өчен тегелгән костюм дигәнне. Беләсеңме, бу шактый фантастик костюм, Марс элементлары белән. Монда хәтта иркәне дә беләсеңме, бу костюмга керер өчен иркәгә ашатырга кирәк бер 3 бозау. Һәм иркәне солярийда бер 4 сәгать тотырга кирәк минемчә. 4 сәгать тоташ. Чәчне начос ясасаң, 4 сәгать солярийда тотсаң, иркәнең яңа костюмы. Киттек алга таба. О, бу шоколадтан әлләсең? Бу шоколадтан. Моны син ясадың бит, мин каян беләм. Айда, бик оригиналь костюм бу. Минем хәтта моңа ошаган бер күлмәгем дә бар. Үзем уйлап чыгарган түгел. Юк, тукмадан, ләкин шундыйрак модельне бик яратам, чөнки менә фигураны дип әйтик, монда ачык, ул безнең ачык күлмәкләрне мин яратам. Менә бу шоколад. Син күзалларыңа китер, әгәр дә бу модельнең ире шоколад ашаучы тәмле тамак булса,
удовольствие, двойное удовольствие болашак. Беренчедән Булар ошак та иде. бетерәчәк. Бетерә алмас иде. Уларны кара, уларны Дустын чакыра инде. Дустын чакыра. Дуслар белән булгач улайбас бик ягсызга китә түгелме? Бетәмле ул. Юк, беләсеңме? Шоколад ирең яисәң дә яраткан кеше ашап бетерсен, шул азрак булырга тиештер дип уйлыйм. Ә монда итәгендә генә ничә тонна Исеме? шоколад. Исемеме? Исеме Kinder сюрприз. булырга мөмкин әйе. Ора таба. Җәмәгать, киемнәр белән бергә без Гөлназның нәкъ үзе әйткән экстравагант күлмәкләрнең эскизын да эзләп тапты. Һәм әлеге X 5 яшымда ясаган эскиз ул монда. Карале, миндә шулай ясыйдырым бит, ә? менә әле син 5 яшьтәсең. Принцессадыр әле ул, Син бит күптән принцесса. түгел шулай ясадың әле. Юк, 5 яшымда Ялганлама ясаган. безнең телевизор карашларына. Шундый мотор балалар рәсемнәре алар һәр вакытны безнең тормышыбызны. Гөлназ Сафарованың экстравагант күлмәкләр сериясе алга таба дәвам итә. Миңа бу бик ошый айбас. Но ләкин бу беләсеңме, бу ничектер үлгән кешегә киертә торган бергәрәк ошап Бу тора. үлгән кешегә киертелгән дә. Юк, ул бит исән. Менә бәйләүенә килгәндә бик шундый яхшы узалар. Гөлназның яңа пахалыны бюросындагы күлмәге. Бу нәрсә, менә бу киндер сюрпризга күбрәк ошап тора. Бу беләсеңме? Бу икенче бу. Йомырка дип Йомырка. атала. Йомыркалы кыш дип атала әлеге. Беренчедән җылы, Коллекция. беренчедән җылы, икенчедән Икенчедән хәрәкәтләнәсе. икенчедән моны һаман кисәң, йомырка исе килә дә башлый. Айбас, Алга таба Гөлназ, алга таба синең иң данлыклы. Менә бу оригинал түгел дип уйлыйм. Бу бөтенләй оригинал идея түгел, чөнки акчадан инде тектеләр, күлмәкләр дә, акчадан нәрсә генә эшләмәделәр, Юк, димме? беләсеңме, монда оригинальлыкта эш түгел. Кризис заманы җитсә, бу күлмәкне һәр вакытта да кризистан чыгу. Кисеп алырга мөмкин бирә. Әлбәттә. Кисәсең. Кризис булмаганда киясең, кризис җиткәчтен банкка Моның чыгасың. хәтле акчам булса, моның хәтле $1000 акчам булса, мин аннан күлмәк тегеп Монда ничә азапламас мең генә идем. булсын, һәрберсе 100 булса да монда Миллион миллионнар. $. Математика курсына язабыз Гөлназ. Юк, мин аны күреп бетермәдем бит аннан купюрасын. Гөлназ, син күрмәсәң дә мин күрәм менә бу чираттагы модельне. Бу нәрсәсең бу айбас? Бу фольга. Бу хәтта бу синең яңа күлмәгеңә исем таблап таптым мин. Ничек? Бу фольга ишендәге тавык дип атала. Тавыкларны шулай фольгага төреп салар бит микроволновкага. Әйе. Син ничек атар идең менә бу костюмны? Мин нидер бозлы киләчәк дип атар. Бозлы киләчәк? Әйе. Чөнки фольгадагы тавык ул ничектер бананрак яңгырый һәм ризык белән син аш бугай бүген, әйме? Бүген миндә бераз гына бар. Нидер ризыклар турында Юк, сөйләсәң, әйе. бузлы киләчәк дисең. Бозлы киләчәк, син уйлап кара. Менә без әйтәбез, дөнья бетә, апокалипсис дибез, әйме? Ничектер ошап торабыз шул апокалипсиска, әйме? Кайдыр нәрсәдер шартлаган кебек, кайдыр нәрсәдер биткән, салкын һәм менә әлеге җылы тәндә барыбыз кисәкләре генә сакланып калган. Әдрессекта бу Гөлназның көн сайын йоклар алдына кия торган пижамасы. Рәхмәт. Махсус татар җырына, татар җыры дип сөйләшә башладык бит. Әйе. Әле Син миңа кием алып халык чыгардыңмы? белми, татар җырына Гөлназ Италиянең данлыклы модельләреннән үзенә күлмәк Пьер Кардоннан. заказать итте. Пьер Кардон. Кардоннан. Кардоннан күлмәк һәм әлеге күлмәк белән Алла бисә Гөлназ татар җырына чыгачак. Игътибар. Нинди? Җәмәгать, скорый килә, скорый тагын бер кат. Аллам. Күрсәтмәгез. Юк, монда ямсыз Гөлназ Сафарова. Монда киемнән Гөлназ Сафарова. Бер кашанда булмаячак. Туктатыгыз, сүндерегез камераны. Сүндерегез камераны. Алыгыз утларны җәмәгать. Шуның белән. Тута, Гөлназ, комментарий бир. Нәрсәгә нәкъ шундый күлмәк заказалсың? Күрсәтмә инде. Нәрсәгә нәкъ шундый Мин аны күлмәк? үзем карап комментарий кара. бирәм, карап комментарий бирәм. Ни өчен бу күлмәк? Бу күлмәк миңа бөтенләй дә килешми. Чәчләре моның иркәннең чәчләренә ашаган. 91 елгы. Чәчләренә ашаган, әйе. Гөлназ, бу папка бетте. Сиңа конкретно MTV логотипы белән әлеге папканы бирәм. Рәхмәт. Өйгә кайтырсың. Син миңа iPadыңны бир, папка биргәнче. iPad һәр вакыт миндә булырга тиеш. Гөлназ, бик күп сөйләштек, бик күп хыялландык, бик күп фантазия. Бөтен җиргә суга калдык синең белән монда. Шуңа күрә без менә шушы кичкенә генә бардакны ничектер бер тулы нормаль күренешкә Әйе, матур итеп тапшыруны тәмамларга Әйе. кирәк. Әйдә, Былай басабыз. итәбез. Елмаябыз, Куда басабыз. китербез шушы яфсагатны нормально гына уздырдык, талашмадык, сулышмадык. Һәм Бер-беребезне тапшыларын макташты. Әйе, без идеаль пар. Идеаль пар. Шуңа күрә, әйдәк без аңа китерик. Хәтерлисеңме, песня года элек шундый программа бар иде. Анда чыгалар иде Ангелин Вов белән кем иде соң айда исеме оныттым, алып барышының матур гына әйтеп сөйлиләр иде бит. Шулай, хөрмәтле, шулай матур итеп. Вә гыйззәтле тамашачылар. Менә шулай итеп тыма. Малайлар һәм кызлар. Малайлар һәм кызлар. Тыма программасының 27нче чыгарылышы, юбилей чыгарылышы ахырына да якынлашты. Гөлназ Сафарова бүген безнең кунакта үзенең яшьлек елларын, үзенең
Жүләр хыялларын үзенең Бу ниндидер теләкләрен. сен бүтән яккара китеп бардың ахырсы Айваз. Сау булаш Гөлназ. Рәхмәт сиңа чакыруың өчен мине монда. Димәк, киләсе тапшыруда аларса шоу-без тапшыруларының бер чыгарылышында тамашачылар сине дә күрә алырлардыр дип уйлыйм. Чөнки кунак ашы кара каршыймы? Мин сине дә үземә алла берсә тиздән чакырачакмын. Әлегә без сезнең белән сау булашабыз. Булды сезнең белән тагы бер кадәр әйтәм. Гөлназ Сафарова 7 тапкыр әйттем, кстати, 2000-ны кассага салырсың. Там диджей вас. Пока. Булды, рәхмәт. Режиссерлар рәхмәт, оператор молодец, стилистлар. Тума программасының бу чыгарылышы да уңышлы гына ахырына якынлашты. Икенче атнага кадәр исән сау булып торыгыз, елмаеп яшәгез. Ә мин диджей вас һәр вакыттагыча елмаеп саулашам. Пока. Басудағы қаласаның Текте урман деймейлі Сенің шамарлы күтләрің дүние құтты бермейлі Жабысы суға саласың, япыра яндырасың. Е көкке алып ұшасың, е ташлап қалдырасың Безнең инешнең ярына Ұя қырған қарлығаш Қарлығаштан хәбәрім юк, янымда син булмагач. Безнең инеш ярына Өя кырган қарлығач дачы. Қарлығаштан хәбәрім юк, янымда син булмагач. Безнең инешнең ярына Ұя қырған қарлығаш. Қарлығаштай хәбәрім юк, сен янымда булмагач. Безне һәр тапшыруга зауыклы киемнәр белән тәэмин иткәне өчен Мегаполис һәм Эверест кибетләренә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Реальная зима не за горами. Ты готов к экстриму? С магазинами X-Dream и Everest всегда готов. Горные лыжи и сноуборды покупают здесь.